Яшь гомер бер үткәч, кайтмый ул яңадан. Тик минем яшьлек кире кайтыр сыман. Яшьлектә сөйгән яр, сагындым килеп ал. Сине көтәм һаман дип әйтер сыман. Чукынды теге бозау кайтты ахыры. Кара, мин кайттым. Ярар, ярар. Бер җиргә җибәреп булмый сине. Шуннан анасы диде, захмат нитеп алды, инде шуның синең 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 ирең икәнен белделәр дә, анасы бер ике а? Бу нинди аяк? Миңа, бүре тунын син алдыңмы? Ә? Син алдыңмы? Юк шул. Ә диңгез ягына, көньякка сине ял итәргә берәр тапкыр алып барган булган. Әллә ничәләр алып торды. Дача, машина, нәрсәләре күктән төшкән дип йөрдем инде. Улыбыз Илсурга яңадан фатир бүләк итәм дип торам. Нәрсә син, хайван? Рәхәт тормышта тудың, әллә өстең басып бетеп? Алай булгач, алай булгач, нигә, нигә аякларын якмыйсың? Тулы бүлә бит, хайван, як аякларын. Менә акылына килде, хайван Иванович. Кычкырма, уянма, тынычлап йокласын. Бөтен җиргә кычкырабыз, без татар, без булдырабыз, марҗалар безне.